Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина улгатаба койбір темалар турында кыскача. Ремонт көткәннәр, ләкин тротуарсыз калганнар ни өчен 62-нче комплекс яшәүчеләре безнең ишек алды программасы белән канәгать түгел. Гидроизоляция эшләре алып барачаклар, түбәләр урнаштырачаклар, Чаллыда глобус тукталышындагы җәяүлеләр кичүен капиталь ремонтлыйлар. Ремонт көткәннәр, ләкин тротуарсыз калганнар 62-нче комплекстагы йортларның берсендә яшәүчеләр юллар булмаудан зарлана. Аларның сүзләренә караганда, аларның ишек алдында республика программасы буенча ремонт башланган. Башта алар моңа шатланганнар, ләкин соңыннан проблемалар белән очрашканнар. Нинди? Бу хакта тулырак алдагы материалда. Урамга чыкканда мондыйрак күренеш күзәтелә, тротуар юллары урынына ком, кайберләре бу урынны читләтеп үтә, икенчеләре туры шуннан барырга мәҗбүр. Ну будет же лучше, я к этому. По мне так лучше, пусть временно почувствуем трудности, а потом будет лучше. Конечно, неудобство, но это же как всегда в каждой квартире делаешь ремонт. Вначале грязь, а потом красота. Халык аңлый, матурлык соңыннан булачак, ләкин сорау туа кайчан. Хәзер исә тротуарның булмау бирдә яшәүчеләргә, бигрәк тә өлкән яшьтәгеләргә кыенлыклар тудыра. Бик баскычлар аркасында аларга зур көч куярга туры килә һәм өйгә кайтып җитү өчен подъезд колоннасы ярдәменә мөрәҗәгать итәргә туры килә. Здесь пенсионеры живут, а они прям пройти не могли, вот там еще высоко видите, то есть видно было, что людям тяжело. И еще дождик был, как раз грязно было, потому что люди, видно, что возмущались, как бы вот это неудобство. Хотя бы временную дорожку надо сделать нормальную, чтобы люди могли спокойно проходить, хотя бы. А то в песок кидаемся, а если будет грязь, дождь, мы утонем. Йортта яшәүчеләрнең үтенечләрен ишеттеләр. Төшерү төркеме киткәннән соң 2 сәгать эчендә подъездлар янына присланган опилкадан ясалган юл түшәлә. Сегодня, завтра планируем уже устанавливать бортовой камень, по ребрике, заливать бетон. В течение 2-3 дней уже движение для людей улучшится, будут ходить уж по бетону. 62-дән 12 йорты ишек алдында эшләр бер ай эчендә тәмамланырга тиеш. Бирдә балалар майданчыгын алыштырырга, эскәмияләр, урналар һәм ут баганалары урнаштырырга ниятлиләр. Лилия Гатина, Екатерина Дичкова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда глобус тукталышындагы җәяүлеләр кичүен капиталь ремонтлыйлар, төзүчеләр гидроизоляция эшләре алып барачаклар, түбәләр урнаштырачаклар. Булар барысы да җир асты юлына явым-төшемнәр үтмәсен өчен эшләнәчәк. Бу хакта тулырак хезмәттәшебез сөйләячәк. Вахитов проспектында эссе, бу кояшлы һава торышы белән генә бәйле түгел, монда эш кайный. Глобус тукталышында җир асты кичүенә капиталь ремонт ясала. Төзүчеләр хәбәр иткәнчә, җир асты юлы нигезенә 4 гидроизоляция катламы салына. Киләчәктә бу явым-төшемнең эшкә үтеп кируен булдырмаска мөмкинлек бирәчәк. Что касается, так скажем, ремонта самого подземного перехода, вы видели, наверное, со стороны 30-го комплекса, отштукатуривание идет. Штукатурим, шпаклюем, покрасим, все будет очень красиво, навес сделаем. Объект әлегә ябык, шулай ук юлның бер өлеше дә ябылган. Шуңа күрә автомобиль сөючеләргә реверсив хәрәкәт оештыралар һәм җәяүлеләр светофорлы җир асты юлыннан йөри. Чаллылар әйтүенчә, алар вакытлыча җир асты кичүенә кермәскә әзер, чөнки капиталь ремонт күптән таләп ителгән. Спотыкались на ступеньках постоянно, все разбито. И скользко бывает, и разное время года, и пожилым неудобно ходить. Как уж, надо уж обновлять, чтобы город красивый был. Подземный переход местами протекал. Мы очень довольны, что наконец-то сопутствующие фирмы взялись за ремонт. Как и дорожного полотна, так и подземного перехода. Җир асты кичүен яңарту Вахитов проспектында капиталь ремонт кысаларында алып барыла. Төзүчеләр Сөембикәдән машина төзелеше урамына кадәрге участокта эшлиләр. Хәзерге вакытта эшләр 20%-ка башкарылган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Мәктәп яна лагерьлары эше тәмамлану, шәһәр читендәге лагерьларны тикшерү, туклануны контрольдә тоту һәм яшь чаллыларны укыту. Бу һәм башка темалар бүген мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында каралды. Тулырак хәбәрчебез сюжетында. Җәйнең беренче ае тәмамланды һәм аның белән бергә мәктәп яна лагерьлары да эшен тәмамлады. Шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев сүзләренчә, барысы да штат режимында вакыйгаларсыз узды. Хәзерге вакытта Роспотребнадзор хезмәткәрләре шәһәр читендәге сәламәтләндерү учреждениеләренә контроль, күзәтчелек чаралары һәм профилактик визитлар үткәрүне дәвам итә. Нарушения небольшие выявляются, по ним мы отрабатываем, проводим профилактическую работу, профилактические беседы. Специалистами проводятся в каждую смену
и профилактические визиты, и контрольно-надзорные мероприятия. Ну, надеемся, все будет штатно. Шулай ук аппарат кеңешмесе барышында шәһәр мэры балаларның туклануына айрым игътибар бирергә, шулай ук яшьләргә юл хәрәкәте кагыйдәләрен өйрәтү юнәлешендә масштаблы эш алып барырга кушты. Ноэль Мәгъди билгеләп үткәнчә, балалар лагерьләре бер үк вакытта иң күп балаларны кылычлый торган бердән-бер урын. Дети, не обученные правилам поведения на дорогах, гибнут. Мы видим это в соседних городах, Фарид Шавкатович, и в некоторых районах Российской Федерации и нашего региона. Поэтому разъяснением, пропагандой наряду с безопасной организацией питания содержательная часть, безусловно, должна присутствовать в наших летних оздоровительных лагерях. Шулай ук иртәнге киңәшмә барышында COVID-19 темасына да тукталдылар. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә лабораториядә расланган яңа коронавирус инфекциясының 30,658 очрагы теркәлгән. Шулда соннар уртача республика күрсәткечләреннән 4,5%-ка югарырак бара. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Нәтижелер ясарга вакыт шолда экотеатр Тимлин спектаклен кую үзеңне башла проектын тәмамладылар. Аны гамәлгә ашыру президентның мәдәни инициативалар фонды ярдәме белән мөмкин булды. Команданың нәрсәгә ирешүе турында алдагы минутларда сөйләрбез. Тимлин экология, табигатьне саклау, хайваннарның һәм сулыкларны саклау мөһимлеге турында спектакль. Балалардан башка бу фикерне яшьтәшләренә кем җиткерә ала? Балалар театр сәнгате мәктәбендә тәрбияләнүчеләр әйтүенчә, алар үзләре генә үзгәреп калмыйча, шулай ук башкаларны да күп нәрсәгә өйрәткәннәр. Поменяется их мнение о природе, начнут ухаживать за животными бездомными, помогать им. Нельзя выбрасывать мусор, надо его в мусорку выбрасывать. И то, что нельзя рубить деревья. Булар барысы да кайтарып булмаслык нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Проект президент мәдәни инициативалар фонды тарафыннан хуплау ала. Театр сәхнәләрендә барлыгы 21 спектакль күрсәтелде. Ә видеода 20 меңнән артык бала һәм өлкәннәр караган. Һәм бу соннар артында балалар белән бөтен команданың тырышып эшләве тора. Они видели, как в процессе рождались сцены, как мы музыку подбирали, как сочиняли песни, пластику. Вот это все тоже вместе с ними сочиняли. Этот опыт, в общем-то, только вот как бы передается от мастера к ученику. Спектакльнең вакыйгалары әкиятәге кил дөньясында бара, табигатьнең үзгәрүен, үлүен күрсәтүгә төрле прожекторлар ярдәмендә ирешкәннәр, реквизитлар да зур әһәмияткә ия булган. Был момент такой, что во время спектакля народ хотел поймать зверей, а в конце спектакля сказочные существа превращают эти клетки в горшки. Был взят кельтский костюм за основу, кельтская жизнь, раз уж сюжет со спектакля об этом. И казалось, что охота показать было просто поярче, чтобы дети были красивые на сцене. Все получилось, мне кажется. Тимлин спектакле Чоллы балалар бакчаларында, Асылташ балалар һәм яшүсмерләр приютында күрсәтеләчәк, ә видеофильмны Алабуга, Түбән Кама укучылары карыячак. Ул интернет челтәрләрендә дә урнаштырылачак. Бу эш шул исәптән Россия театр мәктәпләре берлеге аша да башкарылачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Господдержка». Ставка 13% годовых. Выдаем займы под залог транспортного средства. Набережные Челны, Новый город, 107.